Ғазиз тауышлар, Қазан отлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Хәзер музыкаль хәзинәләребез циклыннан чираттагы тапшыруыбызны тыңларга чакырабыз. Ул татар халык көйләрен башкару үзенчәлекләре дип атала. Аны автор, күренекле фольклорчы, дирижер һәм музыка белгече Әсфәр Абдуллин алып бара. Тапшыру 50нче еллар ахырында әзерләнгән.
Габдулла Тукай халыкның җырлау үзенчәлекләренә тукталып, безнең халыкның җырлау ва киләвендә, минемчә, үзенә бер төрле хосусият бар кеби дигән. Чынлап та, халык җырчыларын һәм музыкантларын игътибар белән тыңлаган кешедә бу фикер тумый калмый. Нинди үзенчәлекләр соң бу? Халыкның музыкаль иҗатына хас үзенчәлекләрне тыя белү бер-ике көйне ишетүдә генә тумый. Көйдәге милли үзенчәлекләрне аны күп тыңлау, күңелгә сеңдерү, башка көйләр белән чагыштыру нәтиҗәсендә генә сизәргә мөмкин. Халыкның музыкаль иҗатындагы үзенчәлекләр аның җырлау һәм уйнау үзенчәлекләре белән бик тыгыз бәйләнгәннәр. Чөнки башкару көй иҗатының бер чоры, аның дәвамы. Көйне башкарган вакытта җырчылар һәм уенчылар аңа бик кеш яңа сыйфатлар өстиләр. Шулай итеп, башкару үзенчәлекләре музыкаль иҗатка тәэсир итәләр һәм яңа алымнар тууга сәбәпче булалар. Татар халык көйләренең бер үзенчәлеге итеп, аларның мелодик орнаментка, ягъни күп төрле бормалы бизәкләргә бай булуын күрсәтеп үтәргә кирәк. Безнең бабаларыбыз иштәлеге белән гади гына көйләрне дә төрле бизәкләр белән байытып, аларның яңгырашларын матурайтканнар. Моны раслау өчен менә мондый бер мисал алыйк. Һәрбер көйнең үзәге бар. Мәсәлән, Галиябану көйенең без әйткән үзәге менә болай ишетелә. Ләкин җырчылар һәм уенчылар башкаруында бу көй болай гына яңгырамый. Чөнки бу көйне башкарганда һәрбер җырчы яки уенчы аңа үзенчә бормалар кертеп, көйне байытырга, бизәргә тырыша. Башкаручыларның көйне шулай үзләренчә байытулары нәтиҗәсендә без бер үк көйнең төрлечә яңгыравын ишетәбез. Шулай итеп, мелодик орнамент дип атала торган көй бизәкләре борынгы озын көйләрнең аерып алынмас бер өлешен тәшкил итәләр. Хәзер шундый көйләрдән Зиләйлүк көйен тыңлагыз һәм аның искиткеч бормалы бизәкләренә игътибар итегез.
Атылған қыш адаштырған әттай узған нарға майыз Менә шулай татар халык көйләрен тыңлаганда, катлаулы бормаларны җырлау яки уйнауның бер ичке тәртибе бармы икән дигән сорау туа. Чөнки озын көйне бизәкләрсез генә уйнау аны ярлыландыра, көйнең моңы кими. Һәм киресенчә, көйне моңландырам дип, кайбер уенчылар тырышканча, аның үзәген артык күп бизәкләргә батыруда көйне боза, аны төшеләндерә, көйне күп бормалар эчендә эретеп бетерә. Көйне бизәүнең алдан хәзерләп куелган рецепты яки аерым бер нормасы булмый. Һәрбер җырчы көйне үзенең күңеленә хуш килгәнчә бизи. Ә уенчыларның бормаларны ясавы музыка коралының техник мөмкинлекләренә дә бәйләнгән була. Мәсәлән, мандолинада уйнаучы көйгә бормаларны гармончы кебек үк җиңел кертә алмый. Менә Салкын чишмә көен тыңлап карыйк әле. Ki
Орнамент хәзерге заман халык көйләренең дә билгеле бер өлешен тәшкил итә. Ләкин хәзерге заман халык көйләре борынгы көйләрдән иштәлекләре белән аерылып торган кебек, үзләренең төзелеш формалары белән дә аерылып торалар. Тигез ритмлы көйләрдә орнамент кыска, җырлау өчен җиңел һәм уңай була. Ул көйнең тигез агылышына борынгы көйләрдә кебек ритмик үзгәрешләр кертми. Шуңа күрә дә бу көйләрдә урны белән сузып торулар, көйнең үзәген катлаулы бормалар белән уратып алулар чагыштырмача сирәк очрыйлар. Революцияга кадәр музыка турында фикер йөртүчеләр арасында татар халкына кичкенә генә йомшак тавыш белән авызны ачар-ачмас җырлау хас дигән фикер таралган булган. Бу турыда Габдулла Тукай да болай дип язган. Башка милләтләрдә булдыгы кеби, бездә калын тавыш илә вә мөмкин кадәр көчләнеп вә авызны бик зур итеп ачып җырлау бер дә мәкбүл түгел. Бездә җырланган чакта тавышның йомшак булуы вә бераз уен коралы авазына охшашрак булуы,
вә иреннәрнең дә мөмкин кадәр аз ачылуы мәкбул вә мустахсан күренә. Минем исемдә калган. Мәдрәсәдә бан чакта һәр шәкертнең хөсне тәвәҗҗүһен җәлеп иткән бер җырлаучы үзенең иренен каты кәгазь сыярлык итеп кенә ачып, озын вә кыска көйләрне җырлап җибәрә иде. Аны шулай мыек астыннан гына җырлавы безнең хушымызга бигрәк китә иде. Татарлар арасында музыкаль культура үсүгә юл куелмаган, музыканы сөючеләр шәригать хөкменә тартылган вакытта җырчыларга мыек астыннан гына җырларга мөмкин булган. Тукайның бу искәрмәсе бик дөрес ясалган. Халык арасында киене мөмкин кадәр акрын җырларга тырышу әле хәзердә гадәт буенча дәвам итә. Ләкин бу алым бөтен җырчыларга да хас түгел. Октябрьдан соң музыкаль культурага киң юл ачылу нәтиҗәсендә башкару сәнгатендә профессиональ алымнарга омтылу көчәйгәннән-көчәя бара. Безнең заманда мыек астыннан гына җырлау клубларга, концерт залларына килгән тыңлаучыларны канәгатьләндерә алмый. Җырчылар да иске заманда кебек иреннәрен ачар-ачмас кына җырларга теләмиләр. Күп кенә халыкларда, мәсәлән, рус, украин, грузин һәм балтык буй халыкларында күмәк җырлау, кине күмәк уйнау киң таралган. Ләкин татар, башкорт, Азәрбайҗан, казак, якут һәм башка халыкларда исә революция кадәр башкаруның төп формасы ялгыз җырлау, ялгыз уйнау булган. 100 еллар буенча яшәп килгән бу форма эчке кичерешләрне, тирән хисләрне кешенең үз иченнән генә кичерергә теләвеннән туган булырга кирәк. Чөнки борынгы озын көйләрнең күпчелеге аерым кешенең хисләренә, ялгыз кичерешләренә багышланган.
Ләкин бу октябрьгә кадәр татар халкының башкаруында ялгыз гына җырлау булган дигән сүз түгел. Мәҗлесләрдә, өмәләрдә, бәйрәмнәрдә күп кенә көйләрне бергә күмәк җырлаганнар. Октябрь революциясыннан соң халык арасында күмәк җырлауның киң таралуы түгәрәк уенлы җырлар барлыкка килүгә этәргеч булды. Шулай итеп, музыка иҗат итү һәм башкару бер-берсенә һәр вакытта да тыгыз бәйләнештә барды. Bilmedik boş giderge gildik alıp giderge. Alımalısınız iken gülüm alırsınız iken Mutluğa çıkıp saylap kimle alırsınız iken Allarında alırız güllerinde alırız Bunlarımızda kim yaşasa şunu saylap alırız. Oramdan uzak bara Kaşından gözü kara Kürpüğünden geller dama Kursam yüreğim yanar Şülferinde çiğden gecifir iterken Biz bilmedik boş giderge gildik alıp giderge. Alırsınız iken gülüm alırsınız iken Mutluğa çıkıp saylap kimle alırsınız iken Allarında alırız güllerinde alırız Bunlarımızda kim yaşasa şunu saylap alırız. Aklasıysa gülmek yer İtağız yürget yer Üzü siler, üzü güler Uyarlar gemige yer Şilterinden çiğden gecifir iterken Biz bilmedik boş giderge gildik alıp giderge. Alırsınız iken gülüm alırsınız iken Mutluğa çıkıp saylap kimle alırsınız iken Allarında alırız güllerinde alırız Bunlarımızda kim yaşasa şunu saylap alırız. Allarında alırız güllerinde alırız Bunlarımızda kim yaşasa
Шашашымны сайлап алырбыз. Хәзер татар халык җырларын профессиональ хорлар башкару бердә гаҗәп нәрсә булып тоелмый. Киресенчә, элек аерым җырчылар тарафыннан җырланып килгән милли моңнарыбыз күп тавышлы хор башкаруында яңа төс алып, матур музыкаль алымнар белән баетылып, һәркемнең күңеленә хуш килерлек булып яңгырыйлар. Татар халык көйләре бик үзенчәлекле. Халыкның музыкаль иҗатына хас үзенчәлекләрне айыру өчен көйне бер-ике тыңлау гына җитми. Һәр көйне төрле җырчылар, уенчылар башкаруында кат-кат тыңларга кирәк.
Hürmetli radyo dinləyicilər, siz Tatarstan Radiosu fondunda saklangан Tatar халык көйләрен башкару үзенчәлекләре дип аталган тапшыру тыңладыгыз. Аны авторы, күренекле фольклорчы, дирижер һәм музыка белгече Әсфәр Абдуллин алып барды. Тапшыру 50-нче еллар ахырында әзерләнгән. Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.